30 август республикабызда яшәүче барча халыкның уртак бәйрәме. Шунысы куанычлы, районыбызда нинди генә милләт халкы яшәмәсен, алар барысы да дус тату. Тарихка күз салыйк. 1990 елда 30 август көнне Татарстанда мөстәкыйльлек турында декларация кабул ителә. Әлеге бәйрәмнең максаты да республикадагы барча халыкның бердәм булып, имин, бәрәкәтле мул тормышта яшәүе. Кадерле якташлар, райондашлар, килгән кунаклар, сезне барыгыздагы шәһәр көне белән, республика көне белән чын күңелдән тәбрик итәм. Бәйрәм барышында мәдәният һәм мәгариф хезмәткәрләрен бүләкләү тантанасы үтте. Чарада район фольклор ансамбльләре һәм Казан артистлары катнашында бәйрәм программасы, экстремаль шоу, тарихи күргәзмә, төрле мастер-класслар тәкъдим ителде. Республика көне Күкмара авылларында да гөрләп узды. Улыяз авылында мондый бәйрәм берничә тапкыр үткәрелде. Бик күркәм бәйрәм, кирәк мондый бәйрәмнәр. Туганнарны җыярга, авылдашларны җыярга, классташлар белән очраштырырга бу бит инде икенче Сабан туе кебек килеп чыга. Бик күңелле бәйрәм. Рәхмәт оештыручыларга. Бәйрәм программасы җыр-биюләр, татар халкының милли уеннары белән үрелеп барды. Айсылу Мөхәммәтҗанова, Динара Хәбибуллина, Марат Сабирҗанов, Азат Нигъмәтуллин, Татарстан яңалыклары.